Сәлем, дуслар. Гадәти булмаган сәяхәтебезне башлыйбыз. Дуслар, бүген бездә зур бәйрәм. Яраткан каналыбыз Шаян ТВның бүген туган көне. Нәкъ 1 ел элек Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов ярдәме белән Шаян ТВ беренче тапкыр эфирга чыкты. Һәм без сезне студиябыз буенча сәяхәткә чакырабыз. Безнең студиябызда тапшырулар төшерә торган 7 мәйданчык бар. Һәм иң кызыгы шунда, алар трансформерлар кебек. Мәйданчыкларны башкача үзгәртеп корып була. Ә менә бу локациядә безнең Шаян балалар тапшыруы төшерелә. Студиябызга берсеннән-берсе кызыклы кунаклар килә. Шулай ук бу локациядә Мәликә нәни дусларын төрле кул эшләренә өйрәтә. Ә менә бу мәйданчыкта яшьләр өчен иң кызыклы тапшыру калып тапшыруы төшерелә. Дуслар, студиябызның менә шушы районында кайчандыр композитор Рөстәм Яхин үзе уйнаган. Ә менә бу мәйданчыкта яшь йолдызлар кабына. Җырлы биюле Сәйлән проектыбыз нәкъ биредә төшерелә. Студиябыз трансформер дигәнне хәтерлисезме, дуслар? Берничә хәрәкәт һәм бу мәйданчыкта күчтәнәк һәм кичке әкиятләр тапшыруын төшереп була. Сенмесез күз нурларым минем. Сәлем, дусларым. Сәлем, дуслар. Бүген мин сезгә юмар дия турында Казак халык әкиятен сөйләшәкмен. Шаян дәрес, Шаян география, табигать дөньясында, балачак илендә, җырлы селфи, кармак, акыл батл һәм тагын бик күп тапшырулар нәкъ шушы студиядә төшерелә. Хәзер студиядә беркем дә юк. Студия тыныч. Ләкин тиздән монда съемкалар башланачак. Ә нинди тапшыру төшерәчәкләрен соңрак белерсез. Ә биредә каналыбызның дубляж студиясе урнашкан. Рәхим итегез. Мопслар инглиз, Кытай, Европа токымыннан чыккан этләр. О, яңа тимер башны каршы алыгыз, дусларым. Аңа ясалма акыл урнаштырдым. Шөгыльләнү өчен бик яхшы ул. Чынлапмы? Дуслар, без әле генә нинди таш бакаларны тавышландырып карадык. Дөресен генә әйткәндә, безнең әле килеп чыкмый, әймезиле. Әйе, шул Азамат. Бүгенге көндә Шаян ТВ каналының дубляж студиясендә 2600-дән артык Документаль фильмнар, фәнни популяр фильмнар, мультфильмнар һәм башка тагын бик күп тапшырулар тавышландырылган. Инглиз телендә маймыл йөзле этләргә дә шул исем белән эндәшә. Франциядә Даген. Хәзер мопслар кызык, хәрәкәтләнмәүчән этләр буларак санала. Хәзердә аларның төгәл генә ничек барлыкка килүләрен белмиләр. Дуслар, бу бүлмәдә тавышланырга ярамый. Монда безнең режиссерларыбыз эфирга чыгасы мультфильмнарны тикшерәләр. Илназ абый, сәнмесез? Сезнең эшегез бик рәхәт икән, көне буе мультфильмнар карыйсыз. Шулаймы? Аллага шөкер. Беләсең, бәләкәй чакта телевизор каршында мультфильм карап утырганда хыяллана идем. Мен итәм. Эшем мультфильм карап үтә торган булса иде. Һәм минем хыялым тормышка ашты, Аллага шөкер. Мин биредә оннан артык персонажны тавышландырам. Әйдәгез әле, безгә дә берәр персонаж булып, теләкләрегезне әйтегез әле. Әйдәгез, мин Руфс булып сөйлим. Әйдәгез. Дуслар, мин сезгә исәнлек, саулык, уңышлар телим. Шаян булыгыз, зыялы булыгыз һәм Шаян ТВны һәр чак карагыз. Рәхмәт бик зур. Ә без сәяхәтебезне дәвам итәбез. Хәзерге вакытта студиябызда Шаян балалар тапшыру төшерелә. Бүген анда берсеннән-берсе кызыклы кунаклар киләчәк. Дуслар, мин инде Шаян балалар тапшыруына әзер, ләкин Азамат кына кая югалган икән. Хәзер мин сезне режиссерлар бүлмәсе белән таныштырам. Гөлназ апа, исәнмесез? Сәлем, Силә. Дуслар, менә нәкъ шушы пульт артында режиссерлар төшерү процессы белән идарә итә. Ә менә Азамат та табылды. Сәлам, Азамат. Сәлем, син кая дисең? Бездән тиздән съемкалар башлана.
Балалар, сіз әзірме? Сәлем. Шаян ТВ үзешен дәвам итә. Сәлем, дуслар. Сәлем, сәлем. Сәлем, дуслар. Сәлем, сәлем. Сәлем, дуслар. Сәлем, сәлем, дуслар. Сәлем, дуслар. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз. Дуслар, иң шәп бала буласыгыз киләме? Моның өчен бары тик Шаян ТВ-ны карарга кирәк. Туган көнем белән яраткан телеканалыбыз. Киләчәктә яңа проектлар тапшырулар телибез. Уңышлар сиңа. Тарих битләрендә үз урының булсын. Шаян ТВ кара булырсың шәп бала. Туган көнең белән Шаян ТВ.